Velhamdülillahi Rabbil alemin. Җомгаларыбыз мөбарәк булсын. Алланың рәхмәте сездән бик күп хатлар килә. Булдыра алганча без шушы хатларга җавап бирергә тырышабыз. Әлбәттә, дин ислам бер көндә генә өйрәнеп бетә торган тәгълимат түгел. Кеше, шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең әйткән сүзләре буенча, Утлубул гыйльмә минәл мәһди иләл ләхди дигән төшенчәгә таянып, гыйлемне бишектән тотынып, ләхеткә кадәр өйрән дигән гыйбарәгә таянып без һәрдаим, үлгәнчә, бу дөньядан киткәнчә исламны өйрәнәбез, аны тормышыбызда кулланабыз. Исламны өйрәнү дигән сүз ул фәкать китап укып утыру гына түгел бит ул. Аны укыганыңны тормышта кулланып, үзеңә бер гадәт иттереп кертеп, шушыны аерылгысыз тормышыңда алып бару. Ул тормышыңда алып бара торган динең дә комачаулар, кешеләрдән бизү, кешеләрне үзеңнән биздерер дәрәҗәдә булырга тиеш түгел. Гомумән, шушы җәмгыятьтә Аллаһы Тәгалә кушканча кеше булып калу. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм моның өчен безгә олы бер үрнәк. Ләкин бу дөньядан киткәч, кеше белән нәрсә була, нинди хәлгә кергәнен Аллаһы Тәгалә үзе генә белүче. Синнән сорарлар, я Мөхәммәд, ди Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Нәрсә соң ул кешенең җаны? Нәрсә була соң аннан соң дигәч, әйт, ди. Аллаһы Тәгаләдән башка моңа беркем дә җавап бирә алмас. Ләкин берникадәр мәгълүматларны әйтергә тиеш булабыз, ди. Ул да булса, безгә өстебездә Аллаһы Тәгалә тарафыннан йөкләтелгән әйтергә тиешле сүзләр бар, ди Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә. Шушы мәсьәләләр буенча кешенең бит безнең диннең күбесенчә Вәгазьләнүебез дә ул мәеткә карап, ягъни бу дөньядан берәр якын кешебез үлеп киткәннән соң, шул кешенең җәсәденә караганнан соң күңелләребез сыкранып куя да һәм Аллаһы Тәгалә турында искә төшерә башлыйбыз. Нәрсә эшләргә соң? Әлбәттә, төрле-төрле сораулар туа. Шундый сорауларның берсе Алабуга шәһәреннән килгән Рауза ханым язып җибәргән безгә. Бер хатны укып китәсе килә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Хөрмәтле җомга вәгазен алып баручы хәзрәтләр. Сезгә бик күп сорауларым бар, берничәсен сезгә хәзер язам, әгәр дә мөмкин булса җавап бирсәгез иде. Без бала вакытта кешене җирләгәч, кабер сәдакасы бирергә кирәк, җанлы малдан диләр иде. Минем дә әнием, туганнарым шул йола буенча җирләнде, хәзер ул йола ишетелми. Ул Коръән Кәримдә язылмаганмыни? Шушы якында юлдашымның бер туган апайсына бер ел булды. Гүр иясе булганына. Бик зурлап Коръән укыттылар, абыстай Коръән дә укыды, китап та сөйләде. Зур рәхмәт. Инде өстәл яныннан торганда бер әби бик кечкенә генә күчтәнәч алды. Хәзер өстәлләр сыгылып тора сый-хөрмәттән. Шуннан соң абыстай әйтте, бу өстәлдән беркем дә бер нәрсә алырга тиеш түгел, сез өйнең бәхетен алып китәсез, диде. Хуҗага да бер нәрсә бирергә ярамый, диде. Бу сүзне ничек аңларга? Без бит үзебез өстәлдәге ризыкларны үзебез өләшәбез ич, әрәм була дип. Без бик аптырадык. Абыстай өлкән кеше, хаҗда да булган, китаплар да укый, сораган сорауларга да җавап бирә. Ул дин турында күп белә, безнеңчә. Хөрмәтле җомга вәгазен алып баручы хәзрәтләр, тазалык, саулык, озын гомер сезгә, зур рәхмәт, җавап көтәбез, мөмкин булса. Инде Аллаһның рәхмәте, әлбәттә, беренчесе шушы әйтеп киткән мәсьәләләр, ягъни кеше вафат булгач бирелә торган садакалар. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кеше вафат булгач, өч нәрсә аны кабергә озата бара, ди. Берсе гамәле, икенчесе малы, өченчесе туганы, туганнары. Икесе кире кайтып китә, берсе кала. Ягъни кеше үзенең тормышта, дөньяда вакытта булган гамәле белән бергә бер кала. Әмма инде малы шунда, ди, садака иттереп таратыла һәм туганнары, һәм садакалары каберстаннан чыгып китәләр, ди. Ягъни кабер өстендә садака тарату мәсьәләсен дә әйтә. Икенчесе, әлбәттә, безнең гүр садакасы дигән мәсьәлә, ягъни кеше вафат булганнан соң, ул инде төрле-төрле җирләрдә, төрле төбәкләрдә төрлечә билгеләнгән. Күп очракта ул бер тавыкны тотып, мәет чыгып киткән вакытта, менә бу гүр садакасына дип әзерләгән тавык, дип әйтәләр, яки әтәч. Шундый бер гореф-гадәт кергән. Ягъни төрле җирдә төрлечә булган һәм кайбер җирләрдә сакланып та калган. Әмма бу мәсьәләдә кирәкме, кирәкме түгелме дигән мәсьәләләрне куертып, аның өчен бәхәсләшү кирәкме икән? Бәлки, әлбәттә, кирәк тә түгел. Чөнки кешенең мөмкинлеге булганда шушы үзенең туганнарын яки кардәшләрен җыеп, Бер аш үткәргәндә, Коръән укып, мәетне искә алып, аңа дога кылганда зарар булмас, зарар булмый да. Һәрдаим без шушылай күпләп халыклар белән очрашып, шуны үткәрергә тиеш булабыз. Ни өчен тиеш булабыз? Чөнки без аларны искә төшергән чакта, аларга Аллаһ Субхана ва Тәгалә берникадәр рухларын шат кылырлык дәрәҗәдәге мөмкинлек бирер, иншаллаһ тәгалә. Инде татар халкында шундый бер кунакчыллык гадәте кергән. Коръән укырга киләләрме, башка төрле кунак киләме, ул өендәге булган бөтен ризыгын өстәлгә чыгарып куя. Һәм кешеләрне сыйларга тырыша. Бу кунакчыллык галәмәте. Бигрәк тә инде аннан соң берәр бүләк бирәсе килә. Бүләкләр өләшәләр. Чөнки бер-берегезгә бүләкләр өләшегез, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән сүз ул. Шуның кадәрек өстәлдә булган ризыктан бер өлешен, әлбәттә, без бүләк иттереп биреп җибәрәбез, аш күчтәнәче дип. Ни өчен? Чөнки монда бу ризык өстендә Коръән укылган, Аллаһы Тәгаләнең нуры иңгән, бәлки биредә утыручы кешеләр генә түгел, бәлки шушы бер кисәк күчтәнәчне, бәлеш кисәгеме, бер ниндидер бер ит кисәгеме, бер конфетмы дип әйтик инде, Аллаһу әгъләм, шушыны алып кайтып башка кешеләргә дә ашатса, нур кергән шушы ризыктан кешенең эченә хәләл ризыктан нур керә, бәлки шуннан ислам юлына басып китәр, иншаллаһу тәгалә. Хикмәтләре бик күп. Әлбәттә, кырт кисеп була бөтен нәрсәне. Ләкин өйдән ризыкны алып чыгып китү бәхетсезлек китерә дигән сүз, монысы хорафат. Чөнки һәрбер кешенең үзенең ризыгы билгеләнгән. Һәрбер кешегә Аллаһы Тәгалә ризыгын билгеләнгән, үзенең ризыгыннан башка ны ашамас, иллә мәгәр кешенекен харам рәвештә таламаса. Анысы өчен Аллаһы Тәгалә җәзасын бирә. Инде шулай ук бу мәсьәләләргә килгәндә бик тә сак булырга кирәк. Халыкта гореф-гадәт булып дини чаралар кереп калган икән, димәк, аның нигезе бар. Димәк, яки ул Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең сүзләреннән, яки галимнәр шушыны бик ныклап нигезләп безнең халыкка тәкъдим иткәннәр. Һәм ул безнең халыкта аерылгысыз гореф-гадәт булып, дини гадәт булып калган. Юктан гына килеп чыкмаган ул. Татар халкындагы үткәрелә торган барлык чараларда, барлык мәрасимнәрдә барысының да нигезе бар. Хикмәт кирәк. Кырт кисеп була, бөтен нәрсәне бер тоташтан җимереп тә була. Әмма аны төзәтеп булырмы аннан соң? Яки аннардан зарар киләме? Яки файда буламы, киресенчә? Шуны уйларга кирәк. Аллаһы Тәгалә безгә аң, акыл, күңел биргән һәм шуларны бөтенесен тоташтырып кешеләргә җиткерер өчен хикмәт дигән төшенчәне биргән. Аллаһы Тәгалә һәммәбезне дә хикмәттән аермасын, тормышыбызга бәрәкәт биреп, һәммәбезгә дә бәхет-сәгадәт бирсен. Әссәламү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.